Татар-информ. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү. Таттар Шубага белән бу ишлек шагыйрь, композитор, вокалист ишлеген сайладык. Менә шушындай очраклы сайланган парлардан матур-матур җырлар чыкты, ләкин инде без гала-концерт бик шедеврлардан гына торырга тиеш дип, тагын бер этап игълан иттек. Анда инде үзебез парларны сайладык, ләкин моңа кадәр калептә язылган инде парлар булган парларны бөтенләй аердык. Шуңа күрә менә хәзер сезнең хөкемгә 30 җыр тәкъдим ителәчәк. Безнең конкурста, безнең менә лабораториядә 34 җыр чыккан иде. Пешкән иде, өлгергән иде, ләкин без катгый шундый шарт куйдык. Бүген нинди җырлар яңгырый, бары тик шулар гына катнаша. Һәм әлбәттә төп максат 2020 елда Тасырның 100 еллыгы уңаеннан үткәреләчәк гала-концертта шундый иң матур, иң сыйфатлы җырлар сайлап алынырга тиеш. Төп максат, иң төп максат әлбәттә инде татар сәнгатенең, җыр сәнгатенең дәрәҗәсен үстерү һәм татар музыкасының алтын фондына лаеклы җырлар иҗат итү. Башлыйбыз. Безнең җыр лабораториясе әнә шулай башланып китте. Хәерле кич, хөрмәтле кунаклар, катнашучылар, хөкемдарлар, җырга мөкибән һәр кемгә хәерле кич. Бүген бездә яңа татар җырының туган көне дияргә буладыр. Әле кайчан гына бер төркем шагыйрь, композитор, җырчылар, журналистлар, җәмәгать эшлекләре бүгенге татар җырының халәте турында сөйләшергә дип шушы бинага җыелган иде. Инде бүген фикерләшүләрдән соң туган яңа җырларны тыңлаячакбыз. Җырлар күп, һәр кайсының үз йөзе, тарихы, үзенчәлеге бар. Алар арасыннан иң нәрен сайлап алуны хөкемдарларга тапшырырга булдык. Әйдәгез алар белән танышып китик. Разил Вәлиев, шагыйрь, Татарстан Республикасының җәмәгать һәм дәүләт эшлеклесе. Резида Ахярова, композитор, Россия һәм Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе, Татарстан Республикасының халык артисты. Георгий Ибушев, Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясы солист-вокалисты, Россиянең атказанган артисты, Татарстан Республикасының халык артисты. Венера Гәрәева, Татарстан Республикасының дәүләт җыр һәм бию ансамбленең баш хормейстеры, Татарстан Республикасының халык артисты. Кадим Нуруллин, Татар дәүләт филармониясы директоры, Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре. Әлфия Жапарова, профессор, Җиһанов исемендәге Казан дәүләт консерваториясының музыка театры кафедрасы мөдире, хор дирижеры, Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе. Александр Маклыгин, профессор, сәнгать белеме докторы, музыка һәм композиция теориясы кафедрасы мөдире. Мария һәм Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе. Илсия Рексанова, шагыйрь, Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе. Резида Галимова, Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясы солисты, Россиянең атказанган артисты, Татарстан Республикасының халык артисты. Ильфар Кәримов, Болгар радиосы радиостанциясының баш мөхәррире.
Алсу Исмагилева, Татар Информ редакциясы шеф мөхәррире. Ризалә Исмагилева, Тәртип FM радиосының баш мөхәррире. Миңназим Сәфәров, Татарстан ТРК милли тапшырулар хезмәте башлыгы. Фәрида Төхвәтуллина, Яңа Гасыр телерадиокомпаниясе әдәби-музыкаль программалар редакциясының баш мөхәррире. Хөрмәтле хөкемдарлар, сезнең һәм тамашачыларның игътибарына бүген лаборатория кысаларында язылган 32 җырның 30-ы тәкъдим ителәчәк. Калган 2 җырның башкаручылары бүгенге чарага килә алмау сәбәпле, алар тавышка куелмый. Һәр җырның исеме һәм авторлары экранга чыга барачак. Һәр җырдан соң сезгә алдыгыздагы саннарны күтәреп, тавыш бирергә кирәк булачак. Бүген бездә иң түбән балл 3, иң югары балл ул 9. Сезнең гадел бәягезгә өметләнеп, без башлыйбыз. Гөлназ Газизова сүзләре, Илдар Кәримов музыкасы, Яңарыш башкара Алина Шәрипҗанова.
Рахмет, Алина. Қазақстанның атқазанған артисті Алина Шәріпжанова. Ләкин без икенче җырны башка. Аңладык, хөрмәтле хөкемдарлар, хәзер генә сез «Мин кем» дигән җырны тыңлап үттегез. Рүзәл Мөхәммәтшин сүзләре, Гөлназ Закирова музыкасы. Һәм без тавыш бирүгә күчәбез. Карыйк, хөкемдарларыбыз беренче җырны ничек бәяләгән икән? 7 6 8 7 6 һәм 8. Бик зур рәхмәт. Һәм хәзерге башкарачак җырыбыз Гөлназ Газизова сүзләре, Илдар Камалов музыкасы, Яңарыш, башкара шулай Алина Шәрипҗанова. Көчле алкышлар.
Татарстан артисты Алина Шәрифҗанова. Бик зур рәхмәт, Алина. Хөрмәтле хөкемдарлар, тавыш бирүгә күчәбез. 6 5 6 5 5 5 5 5 5 6 7 6 6 6. Бик зур рәхмәт. Біз алға дәвам итәбез. Бүген Татар информ сайтында туры эфир алып барыла. Жюри 19 җыр сайлаячак. 20 җырның язмышын тамашачылар хәл итә. Интернет сайтында атна буена тавыш бирү мөмкинлеге булачак. Йылдыз Миңнуллина сүзләре, Зөлфия Раупова музыкасы. Камлау. Сәхнәдә Айдар Сөләйманов. He said
Тавыш бирәбез, кадерле хөкемдарлар. 6 9 5 5 4 6 7 8 һәм 9. Бик зур рәхмәт. Бүген сәхнә турында Илһам ага Шакировның шәхси рояле. Ул бүгенге кичә аерым мәгънә өсти. Безнең өчен бу бик мөһим. Без дәвам итәбез. 4нче иҗади тандемның эшен тыңларга вакыт җиткәндер. Гүзәл Закирова сүзләре, Динә Камалова музыкасы. Цезария Сәйет, сөйлә тик син.
Татарстан дәүләт камера хоры солисты Цезария Сәйет. Бик зур рәхмәт сиңа. Без тавыш бирәбез. 6 5 6 5 5 4 6 4 6 6 6 6 һәм 6. Бик зур рәхмәт сезгә. Безнең җыр лабораториясе Калиб яңа буын җыйыны өчен нигез проектларының берсе булгандыр. Оешкан вакытта ук Калиб сәнгатенең төрле өлкәләрендә эшләүче яшьләрне үзара таныштыру, уртак иҗатка юнәлтүне максат иткән иде. Моңа кадәр аерым җырлар туды инде. Бу лаборатория әнә шундый иҗади танышлык, дуслыкны көчәйтү өчен бер мәйдан булды. Катнашучылар үзләре өчен яңа исемнәр ачтылар һәм хәзер инде лабораториядан тышта хезмәттәшлек итәләр. Без алдагы җырга күчик. Резида Зәйниева сүзләре, Зөлфәт Вәлиуллин кие. Мин сине җырымнан эзләдем. Татарстанның атказанган артисты Филүс Каһиров. Biz devam etamiz. Ленар Шайх сүзләре, Дина Камалова музыкасы. Айгөл Гардисламова, мин бәхетнең өске катында.
Йылдыз Миннуллина сүзләре, Ильяс Камал музыкасы, Йылмаюым тыя алмыйм. Башкара Эльза Исламова.
исемендәге опера һәм балет театры солисты Эльза Исламова. Рояльда Зөлфәт Хәкимов. Бик зур рәхмәт. Тавыш бирүгә күчәбез. 7, 7, 7, 8, 8, 7, 6, 6, 6, 8, 7, 8, 7 һәм 7. Бик зур рәхмәт. Безнең бүгенге мәҗлескә килә алмаган командаларыбыз да бар. Ә менә киләсе катнашучы бу яктан безнең өчен геройга әйләнде. 2 көнлек шалтыратканда аның хәле дә иң мөһиме тавышы да юк иде. Ләкин ул үз командасы, үз җыры өчен аякка басты һәм чыгыш ясарга әзерләнә. Алкышлап каршы алыйк үзен. Илгиз Мөхәддинов. Дина Хәкимова музыкасы Ялгызлык, башкара Алина Кәримова.
Җилләр юлдаш миңа, кошлар сердәш, әмма уфук сәнгә чакыра. Килер кунак булса, сыйым әзер, тик бәркемне көтмим, чакырмыйм, тик бәркемне көтмим, чакырмыйм. Төнге күленең, төне мыйығын кыпчык, ялгыз йөзәм әкият иленә. Табигать хәрымга, өнегә сизгән, улканнарның назы игендә. Улканнарның назы сердәш миңа, җырлар юлдаш, тик җаннар юк, җаннар табылар. Бер гөлсез күңелем капкаларын, әфсен укып көннәр кагылар. Әфсен укып көннәр Ина Гарипова, бик зур рәхмәт сиңа матур җырың өчен. 7-6-7-7-6-5-5-8-7-6-6 һәм 7. Бик зур рәхмәт. Рәзилә абый, мин уйладым, нишләп илегезгә дүртле куйдыгыз сез? Сүзләр өчен генә? Аха, бу илегезгә түгел инде дүртле. Ярар, күңелем тыныч алай булгач. Без дәвам итәбез. Зөләйха Камалова сүзләре, Эльмира Галимова музыкасы, Көнбагыш сыры. Башкара Сөмбел Сиддикова Кыямова. Каршы алыгыз.
Belkıyamova. Aferin. Bek zo'r rahmat. Tovushtiruvga ko'shamiz. 6, 7, 6, 9, 7, 6, 6, 7, 6, 7, 7, 7, ham 7. Bek zo'r rahmat. Venera Hasanovna, siz mana barliq etaplarni da kuzatib bordingiz. Nechik sizga bugungi tomosha narsa bilan bo'lsa da ayrilama. Kechirishlaringizni silab chiqaringiz bizga da tomoshachilarga da. Ayya. Bek aybat bora. Bek aybat bo'lgach bek aybat edi. Ayya. Oltilarni qo'ymag'iz hali, 9ni aytirga da rahatroq qo'ydi. Ayy, endi vaqtli. Bek zo'r rahmat. Biz davom etamiz. Go'zal Zakirova so'zlari, Madina Galiyeva muzikasi, Sin Bitul, boshqara Odila Ganiulina. Rahim.
Тавышын сандуғаш көп рахмет. 5, 7, 8, 6, 5, 4, 5, 5, 6, 7, 8, 7 һәм 6. Бек зор рахмет сиңа. Дәвам итәбез. Миләүшә Гафурова сүзләре, Алсу Сыңгатуллина музыкасы. Үз күрәм. Башкара Татарстанның атказанган артисты Эльмира Кәлимуллина. Татарстанның атказанган артисты Кәлимуллина. Biz de seni öz etemiz, biz de seni öz göremiz Elmira. Tavuşlara küçük. 5, 6, 5, 5, 5, 5, 5, 5, 6, 6, 7, 5, 5 hem 5. Менә шулай. Бик зур рәхмәт. Ләйлә Хәбибуллина сүзләре, Гөлназ Закирова музыкасы. Башкара Диләрә Төхфәтуллина. Үзең кирәкле. Көчле алкышлар.
Қазақ өлен консерваториясы Дилара Тахватуллина. Жеті рахмет. 7, 8, 9, 6, 5, 7, 6, 7 һәм 8. Жеті рахмет. Неше кәйфләр тамашачылар. Барысы да әйбәт. Илнар Байназаров сүзләре, Зөлфәт Вәлиуллин музыкасы бөтенлеген бозып күләгәннең. Башкара Азат Кәримов.
Бек зор рахмет, тағын бір тапқыр. Ленар Шайық сөздері Алмас Әсхадуллин музыкасы. Халқым. Қозан дәулет консерваториясы студенті Элина Сиддикова.
Сиддикова. Рахмат сиңа. Кадерле тамашачылар, жырлар тышып калмас өчен төп вокалистлар килә алмау сәбәпле кайбер конкурсантларыбыз берничә көн эчендә генә бу жырларны өйрәнә башлаган. Шуңа күрә аларга тагын бер тапкыр алкышлыйк. Алар чынлап та геройлар. Рахмат аларга. Без саннарга күчәбез. 8, 7, 6, 5, 4, 5, 4, 4, 5, 4, 5, 6, 6 һәм 8. Бик зур рәхмәт. Айгөл Хәйри. Бик зур рәхмәт. Кадерле хөкемдарлар, ял иткәнсез дип өметләнәм.
яңа кешеләре белән эшкә керешик. 7 8 9 9 7 6 5 7 8 8 8 6 8. Бик зур рәхмәт. Рузар Мөхәммәтшин сүзләре, Гөлнара Тимербулатова музыкасы. Башкара Илгиз Мөхәддинов ышасы гына. Алкышлар кайда? Санларга күчәбез.
Илгиз. Рахмат. 8, 8, 8, 9, 9, 8, 7, 7, 9, 8, 9, 8 һәм 7. Бик югары бәя. Һәм 8 тагын. Рахмат. Biz devam etamiz. Gulnaz Gazizova so'zlari, Rezida Garipova muzikasi. Biz o'sdik. Boshqara Simbil Setikova Qiyamova, xalqaro konkurslar laureati, Qozon davlat kollejida o'qituvchisi. Biz üstek, ötkenlerden
Музыка авторы Резида Гарипова, Гарип Тишрик театрының режиссері, Буанның лабораторияда қатнашуының бірінші тәжірибесі. Миңа қалса бек оңышлы тәжірибе. Біз санларға көшеміз. 6, 7, 8, 8, 9, 8, 8, 6, 7, 6, 7, 7, 8 һәм 8. Бек зор рахмет. Biz devam etamiz. Фәнил Гыйләҗев сүзләре, Резида Гарипова музыкасы. Башкара Зарина Вилданова, Җиләкле җәйләрдә. Жир җиләк пешкән чак яратта, Ушыннан җиләкләр ашатта. Иң татлы җиләгем дидең син һәм үптә. Мин йолдызлы төннәрдә тыңладым, Иркәләп чәчләрен сыйпадым. Иң татлы җиләгем дидем мин һәм үптә. Башым югалта, җиләкле җәйләрдә кавыштым, мин сине, син мине табыштык. Мин куйнымда югалдым, мәхәббәт шушыдыр күрәсең. Уяндым, бар тойгым, бар хисем син. Минем йөрәгем урлата. Сөюең хак булса дидем мин, җилиңа йолдызлар бергәрзин. Син качтың билемнән һәм оттың мин. Уян шартларын оныттың, актарып баргаем шикләрен. Учыма йолдызлар чүпләдем, күңелдән мин теләк теләдем. Бу җиләкле җәйләрдә кавыштык, мин сине, син мине табыштык. Мин куйныңда югалдым, мәхәббәт шушыдыр күрәсең. Уяндым, бар тойгым, бар хисем син. Син минем йөрәгем урлата. Йолдызлар сүнділер таң атты, җил таслап чәчләрне таратты. Көн туды, без тудык яңа
сәнгать жыр, мен бұл жырды тұшымда да жырлармын енді бүгін ағайын. Санларға күшік қадірлі тұқымдарлар. 8 6 6 8 7 8 6 5 7 7 8 8 һәм 8. Рахмет сеңіздер енді алқышлар. Рахмет өзір. Резида Дакиевна, хисләрігіз білен бөлішігіз әлі нешек сізге ашый ма? Ормадығыз ма әлі? Яқшы, аңлашылды. Бек зор рахмет сізге. Біз давам етеміз. Булат Ибрахим сөзлері, Ләйсән Абдуллина музыкасы. Айгүл Гардисламова язмышым бүләге. Халықара конкурслар лауреаты, Қазан дәулет күлияты оқытушысы. Алқышлар.
Ойгүл Гардисламова. Син дә бүгенге кичәбезнең бүләге Ойгүл. Тавыш бирәбез. 8 Уйлашалар. 8, 6, 9, 7, 5, 6, 8, 9, 8 һәм 9. Рәхмәт сиңа бик зур. Зөләйха Камалова сүзләре, Мәдинә Галиева музыкасы. Ой, әфәнде. Башкара Зарина Вилданова.
Белгілерге көшеміз. Hürmetli hükümdarlar, 6, 7, 6, 4, 6, 5, 5, 5, 6, 6, 7, 6, 6. Rahmet. Gülüse Battalova sözleri, Milevşe Hayrulina muzikası. Elza İslamova. Sinsiz yaşarga.
Мен сенің дүнияға табанмын. Сенің бақытың Allah'ım. Senin şevleler. Şaşamam senin dünyama taramam. Senin bakating bulamam. Senin şevlelemem. Sensiz yaşarga Min senin şevlelemem. Yalvarmam, yalvarmam. Kil diye uzakın ezilmiş kaytaslar yerine çirkinler kiyine. Emze İslamova. Rahmet eylesin. Elle ile bulayım dedim beyler. Aferin. Sonlara düşeriz. Evet. 9, 8, 9, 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 9. Aferin. Melekşah To'xtalov. Bugun sahnamizni Ilhom Shakirovning royali bizi. Mana aytib o'tadi, nechik senga mana shu royalda o'ynau. Dolqinlantirg'ich, lekin baxttirimi? Shulay shu. Bek zo'r rahmat sizga taqdim qildim. Bir 8-sida bo'lmasak, yara davom etamiz. Milosha G'afurova so'zlari, Gulnora Temirbulatova muzikasi, boshqara Ilusa Xushina. Dunyo siri. Alqishlar.
Гүлсә Хужина. Бик зур рәхмәт. Жаллап киттік. Һәм санларға көз салайық. 7, 9, 8, 9, 9, 8, 6, 6, 7, 7, 7, 7, 8 һәм 8. Бик зур рәхмәт. Гөлүсә Батталова сүзләре, Лилия Тахирова музыкасы. Башкара Алина Кәримова. Көтмә син.
Әфәрин. Бек зор рахмат сізге. Рахмат. Шыннан да күшілі. Санарға көз саламыз. 9, 8, 9, 9, 9, 8, 8, 8, 8, 9, 9, 9, 9 һәм 9. Әфәрин. Рахмат, Арина. Александр Львович, хочу обратиться. Поделитесь, пожалуйста, своими впечатлениями. Все ли вам нравится, все ли вы понимаете? Ну, во-первых, я готов приветствовать всех участников, и зрителей, и композиторов, поэтов, которые участвуют. Я вообще шел, знаете, с большой опасностью сюда, думаю, я же язык не во всем понимаю. Но я, знаете, очень благодарен Гузель Сагиту за то, что она меня пригласила. Я очень долго сопротивлялся. Ну что ж я буду в этом конкурсе делать? А теперь я понимаю, что как раз хорошо, что оказался. Теперь я знаю, чем наши выпускники нашей кафедры занимаются в свободное от консерватории время. Хотя мы их учим, конечно, писать квартеты, симфонию, увертюры, оперы. Но я сегодня еще раз убедился, насколько сложный жанр песни. И написать хорошую песню – это такой же подвиг, как написать хорошую оперу. Вот. У меня есть с ним о чем поговорить. Спасибо вам большое. Sizga bek zo'r rahmat. Biz davom etamiz. Liliya G'iybatulina so'zlari, Elmir Nizamov muzikasi. Men Qozonga qaytam. Boshqara Ilnar Miranov. Kayıklarda payda, şimdi jiller
алға сыралар кешкен жыр бұлап әр урамда мен өзімді табам әр урамда қолым жойылып мен қазанға қиял болып қайтам меркен идел ярына урамнары тоң желіні сулшап қазан қала бізні соғына қазан қала бізні соғына Әмәлей Ильнар Миранов. Әмәлей шығып естілер келді, тамашалармын деп кені бұлары. Белгілерге көз саламыз. Тоғыз, сегіз, жеті, сегіз, тоғыз, сегіз һәм тоғыз. Рахмет. Қазір Луиза Янсуар сөздері, Эльмир Низамов музыкасы. Алсу Файзулина, мен яшим сәхнәдә.
тамашашы театр артисткасы Алсу Кайзуллина. Bu jir maxsus onun uchun yozildi. Rahmat sen Alsu. Rahmat. Belgilarga qo'shing. Ay. 8 9 Aferin. Rahmat. Leyla Habibullina sözleri, Alsu Sıngatulina muzikası. Amir Ahmadishin, Baxtim yo'llari. Amir Ahmadishin. Big zo'r rahmat sizga.
Кадерле тамашачылар, хөкемдарлар, әлеге җырчыбыз бу җырны 3 көн эчендә генә ятлаган, өйрәнгән, шуңа күрә идегез тагын бер тапкыр алкышлыйлар үзен. Рәхмәт сиңа. Билгеләргә күчик. 8, 7, 8, 7, 6, 7, 4, 4, 7, 7, 7, 7, 6 һәм 6. Менә шундый саннар. Бик зур рәхмәт сезгә. Без дәвам итәбез. Рифат Салах сүзләре, Миләүшә Хәйруллина музыкасы. Ак фәрештә. Татарстанның атказанган артисты Эльмира Кәлимуллина. Алкышлар белән каршы алыйк үзләрен. This
Эльмира Калимуллина. Афарин. Көшеміз білгілерге. 7, 8, 7, 9, 9, 8, 8, 8, 9, 8, 8, 8, 9 һәм 9. Афарин, искиткіш тандым. Гүлзила Гафурова сөздері, Лилия Тахирова музыкасы. Мың авазы. Артур Исламов, Муса Жәлил исемендәге опера һәм балет театры солисты. Көчле алкышлар белән каршылыйлар. Derece
Артур Исламов. Бекбек рахмат сізге. Санларға көшеміз. 8. Менә шулайрак. Бекбек рахмат. Біз шулай әкрен генә кичәбезнең ахырына да якынлашабыз. Тагын бер генә җыр калган. Исегезгә төшерәм. Хөкемдарлар куйган баллардан чыгып, без бүген финал концерты өчен 19 җыр сайлап алырга тиешбез. Сезнең хөкемгә соңгы җыр. Бүгенгә Гөлүсә Батталова сүзләре, Миләүшә Хайруллина музыкасы. Казан, Эльза Исламова һәм Артур Исламов.
Әфәрин, бик зур рәхмәт. Хәзер бөтен катнашучыларны, авторларны сәхнә түренә чакырабыз. Алкышлар белән каршы алыйк. Рәхим итегез. Мөхтәләр, композиторлар, шагыйрьләр, җырчылар. Alkışlarınızı jəlləməgiz. Bik zor rəhmət sizgə. Mənə alар bugün bizning keyfimizni ko'taruvchilarimiz. Əfərin. Əfərin. İlk uzun latırğış mizgil. Davuşlarına sanau vaqti жетті. Аңа qadar biz səhnəgə hökümdarlar ismindən nəticə yazar üçün Tatarstan Respublikasının Cəmiyyət həm dövlət işliklisi Razil Vəliyevni, Tatarstan Respublikasının ad qazanğan sənğət işliklisi, Tatarstan Respublikasının xalq artisti Resida Xiyarovani, Rossiyaның ad qazanğan artisti Tatarstan Respublikasının xalq artisti Georgiy Ibushovni sahna türünə çağırabız. Rəhim etiniz. Şair, kompozitor həm jırçı. Rəhim etiniz. Söz sizə. Qadrli dostlar, bugün eskitkiş matur jыр bayramı. Men şol xatli ko'p yaş ijodchilar ko'pdan ko'rgani yo'q bilan birga muzika yozuvchi, shoir, boshqaruvchi jırçılar eskitkish bitnasi matur. Men turli hislar bilan albatta o'tirdim. Siz mening beylarimni ko'rgansizdir, eshitgansizdir. Hem qay bir oshishlar o'zimga yasadim. Mening uchun mana bik matur oshish bo'ldi Milavsha Xayrullina. Eskitkish rahmat sizga, sizning muzikangiz uchun. Bik ko'p mening kollegalar bunda sahnada basib turalar. Bizning kompozitorlar soyuzi birligi a'zolari. Ularga da men bik zo'r rahmat aytaman. Ular bik tirishib, bik matur jırlar ijod etdi. G'umuman bu konkursdan so'ng nindi natija yasarga kerak. Tekstlarni ansini endi mana Razil abi aytar, men de aytaman, mana kompozitor bo'larak nechikdir mana ул xatli zo'r bo'lurga tegish tugul, uzun bo'lurga tegish tugul jır tekstlari. Chunki butun ma'no kelib jetmay mana ko'ngilga. Ул аратта менә җырчыларга да ул күп сүзләрне ятлау бик авырдыр дип уйлыйм мин менә концертларга инде киләчәктә кертсәләр ул җырларны. Һәм тагын менә шигырьләргә карата шагыйрь булмасам да әйтеп куям, ишекләрне дөрес ударение ясагыз, зинһар өчен. Яратам, китәм, калам, табигый булырга тиеш менә аларның татарча әйтергә кирәк. Музыкада да ул ишекләрне, ул сүзләрне. Аннан бик күп нәрсә тора, чөнки ул дөрес булмаудан мелодикада әллә ничек буталчык булып күңелгә ятмый. Менә шундый минем нәтиҗәләрем. Сезгә уңышлар телим. Бик матурсыз. Мин горурланам безнең менә татар милләтенә шул хәтле күп матур, талантлы яшьләр килүенә. Рәхмәт сезгә, уңышлар.
Шыннан да бүгін біздің барып ішінде бек зор байрам. Соңғы елларда, соңғы 10 жылда мен бірнеше мәртебе бек мұңсуланып қалған едім. Бірінші саны Хайдар Бегишев бұл дүниеден кеткен асын біздің бүйік жершіміз. Мәдам Хайдар Бегишев дәрежесіндегі біздің жершілеріміз болар мекен келешекте деп бек борчылған едім. Енді міне биыл февраль айында, январь айында Илхам аға Шакиров бақилыққа көшкеннен соң, біраз ертерек Әлпи апа бақилыққа көшкеннен соң, әлемде көп тәтілер Рафаэль Сахаби кетіп барғаннан соң, мен біраз бек мұңсуланып ятем қалған шекелі болған едім. Татар жері ятем қалған шекелі болған едім. Міне сіз ұшы бошлықты толтырдыңыз, шының үшін сізге бек зор рахмет. Татар жері дегеннен, татар жеріне бүгін нәрсе жетмей. Сіз аны бәлки менен жақшырақ та білесіз, сіз күн сайын жарлайсыз, мен тыңлаушығына білгілі шығырларын жазсам да, бүгін күнде татар жерінің ең жетмеген үліші ол татар мұңы юғалы бар. Татар мұңы күннен күн юғала бара. Мұңа да бек зор иқтибар етсәгіз еді. Татар жері ненде бұларға тиіш? Мен татар жерінің италығы деп Илхам Шакировны атадым, һәм келешекте де атармын. Илхам Шакировны қат тыңлап, аннан бек көп нәрсеге әлі ирадәрісі бар біздің ештәрімізге. Аннары екінші жетмеген жағы татар жерінің бұл сөздерінің бек мәғінәсіз болуы. Бүгін аңлы жерлар яңғырамады деп етерге бола. Біздің мына эстрадада көбісінше бір 75-80-90% жерларының сөздері мәғінәсіз сөздер, сөз тізмелеріне. Оларына ешкіне де шиғрият деп, поэзия деп атап болмайды. Мына бұл нәрседен қойшырғайды. Оннан соң сіз шул хатты моторлар барыңызда шақ қатып сұқлана бітірдім. Әммәрекен әзірек кірен миллилік дегеннен киімлеріңіз де келешектен миллирек болсын еді. Нендер бір томға болса да, билге болса да, мына ойыл қайырын шыққы бек мотор бет. Үзіліші, милли. Мына оңа да иқтибар етсәк дейді. Сәқінә бет олында ол. Мына бек әйбетіне шулай болсын, шыннан да миллилік анында киімнен де башлана бол. Аны бітін Шехаббетдин Мәржани еткен, татар милләтінің нәрсе сақлай дегеш, ғырып қойдат, yola киім деген. Демек аны Шехаббетдин Мәржани білмеше айтмағандар енді. Ондар сөздерге келгенде, композиторлар сөздерінің мәғінесіне тиерендірек түсінсінлер еді. Қой уақытта сөздер білен музыка тәңгел келмей. Музыкасы бір түрлі, сөздері бір түрлі, екінші нәрсе түрінде шекелді. Міне оңға да бір иқтибар етсеңіз еді. Ондар енді, егер де керек болса ол түрлері бәлкі тәфсирлері сейлеріп болыр. Мен Илхам аға Шакировтың сұрауы бойынша бір аламаны бешке бөлейік деген шиғырды жазғаннан соң жердің сөздерін аның ешігіне қыстырып кеттім да, екінші күнде оны ашалтыраты ал үйде yok еді. Разил де алдым бұл шиғырының сөздерінің мен ашады, әмі лекен екі сөзі менің көңілге ятмады. Мектеп Илхам нәрсе? Синан да yazғансыңдай қар ақтылыға гүлге көшкен деп. Шынада бек матыр қышының қарының ақтылыға гүлге көшкен. Әмин аның жердің бет қар ақтылыға гүлге көшкен деп. Олай бола алмай бетте жерді, яны бетті халық оңамайды. Шыннан соң мен қыш ақтылыға гүлге көшкен деп өзгерттім. Аннан соң ол мен айтайды, егер де Разилдей бір сөзінің азағы ашық ежекке бітсе, оның енашесіндегі сөз ашық ежекке башланса, шушы екі ашық ежек бірге қошылады, бір ежек жоққа шыға, әм жерінің ритмиксі бұзылады деп айтты. Мен оның ешкеліктерін елхамаға шул хат яқшы білейді, сізгерлері бұл ülkeler бек көштейсі бар. Әмі лекен сіздің бүгінгі концертіңіз, бүгінгі лаборатория, ол бетәрі башығына. Мен сіздің үшін қуанып сүйініп отырам, шекесіз мұндан соң енді бір-біріңізін таптығыз, бір-біріңізге қауыштығыз сән ғадыркесінде. Келешектері сізге бару үшін бұл бірінші адымдар әм сізге қайыр патиқабыз тілейбіз. Келешектегі ижад жолларыңыз оңашылы болсын, бақытты болсын. Hürmetli dostlar, tomoshachilar, men mine bugungi kechagi chaqiruvlar uchun bitta shodman. Meni bir narsa aytasim kerak. Endi meditatsiya kelgan so'zlarimda aytib bitirgan deb aytganman. Birinchidan, jirshi sahnaga chiqqachdan narsa turida jirlaganini bilirga tegish. Ondan so'ng meni bir narsa orqali siz meni olib kelgan. Men bek kritik kishi jirlarning butunisi deb aytirilib tragediya bilan sug'orilgan. Sözler uzun. Men hatta o'ylab qo'ydim, bu qabir so'zlarga kompozitör necha intigib kuy yozoldi ekan dedi. G'afur etasiz. Chin-chindan shu. Biz har birimiz jirni o'zincha qabul etadi. Ondan so'ng meni bir narsa bo'lishini shunlab da biz tatarmondan kete boramiz. Siz kompozitörlar shunlab da o'tirib o'ylag'izlar. Uni degan bo'lmasa anda jaz bulamanda, rock bulamanda men bilmayman. Biz vaqtda jaz, rock shunday turgan holat to'ydi, lekin bizda ko'pmadir bor. Lekin bir anda ko'pmadir bizning tatar buni shog'ilib ketsa edi. Tag'in jirchilar
Менә мин үзем тәҗрибәче. Менә миңа нәрсә җитмәде. Безнең бар иде җырларыбыз. Кояш батарда кич була, күңелем шатлык белән тула. Саумы кояш, саумы иртә, дулкыннар, дулкыннар, ник болай шаулыйсыз? Нигә соң безнең андый җырларыбыз юкка чыкты соң? Нигә соң безнең хезмәт турында, яшьлек турында, кешелектелек турында, матурлык турында без күбенчә хәзер җырлыйбыз? Нидер мискин шынға ашмаған мәхәббәт турында әлемләр гына булса, әлемнең истрада сәхнәсендә ул җырлый, мин бит инде синнән киттем, син каясың дип акырында 5-10 кеше тыпыр-тыпыр биеп йөргән. Үләсене китерә торган җырлар бит. Бик ярамый бит булар. Әйдәгез улыйгыз, без бит татар балалары. Мин бүген шуңа бик шатмын. Ни чынлап та мин сезне бөтенлегезне аяк салып токтарга теләмим. Мин бик шат сезнең тыңлауга. Ләкин менә бүген искиткеч матур тавышларга Мин аларга гына түгел, сезнең барыгызга да зур уңышлар телим. Ул сәнгать юлы бик тә катлаулы юл. Аны гади белмәгән кешеләр генә әйтә, сез нәрсә анда матур киенеп чыгасыз да, җырлыйсыз да, кисә тутырып акча аласыз дип. Без аны барыбыз да үзебез генә беләбез. Бу искиткеч авыр хезмәт. Минем нәрсә әйтәсем килә сезгә, туганнар? Чын-чынлап олы сәнгатькә тартылыгыз. Кешене шын мәгънәсендә бар дип, шын классик, шын татар җыры тәрбияли. Без җыен гафу итегез, шыкты бутылак җыр белән генә милләтне тәрбияләп алмыйбыз. Безнең савыбыз буларда искиткеч төште. Искиткеч. Безнең җырларыбыз сәхнәдә сабыт сава юганда тыңларга торган җырларга охшап калган кебек булды. Ләкин сез аны күтәрә аласыз. Мин сезгә ышанам. Мин сезгә бәхетләр, уңышлар телим. Рәхмәт. Мин тагын әйтәсем, бер сүземне калган. Бу конкурс бик тә кирәкле лаборатория дип әйттем инде мин. Моннан 2 генә көн элек Рашид Вахапов фонды яңа татар җыры конкурсы элан итте. Аның өчен президент аерым акча бүлеп бирде. Ул бик зурлап бөтен татар өлкәләреннән, татар төбәкләреннән композиторларыбыз, җырчыларыбыз, музыкантларыбыз, шагыйрьләребез катнашында үтәчәк дип уйлыйм. Һәм монда тыңлап утырдым, карап утырдым, тагын бер таләп белән. Мин ул андагы конкурсның жюри рәисе. Менә монда сезнең иң матур җырларыгыз әгәр дә шул конкурста катнашса, минемчә һич шиксез алдын урыннарда алачак дип уйлыйм. Мин сезне шушы конкурста катнашырга чакырам. Хөрмәтле жюри әгъзалары, бүгенге кичне безнең белән бергә үткәргәнегез өчен зур рәхмәт сезгә. Әйдәгез алкышлыйк әле хөкемдарларыбызны. Халиф яңа буын җыены исеменнән истәлекле бүләкләрне кабул итегез. 21-нче гасыр тавышы аудио китабы. Бу аудио китапта яшь шагыйрь һәм язучыларның үз тавышлары кергән. Кабул итеп алыгыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт сезгә. Хәзер экранга игътибар. Хөрмәтле катнашучылар, экранны бераз ачсак иде. Кульминацион момент. Һәм менә безнең җиңүчеләребез. Алина Шәрифҗанова, мин кем? Филүс Кахиров, мин сине җырымнан эзләдем. Айгөл Гардисламова, мин бәхетнең өске катында. Илгиз Мөхәддинов, яшә, сула, ярат. Диләрә Төхвәтуллина, үзең кирәкле. Азат Кәримов, бөтенлеген бозып күләгәмнең. Айгөл Хәйри, күчмә кышлар җыры. Илгиз Мөхәддинов, очасы гына. Сөмбел Сиддиқова, без үстек. Зарина Вилданова, җиләкле җәйләрдә. Айгөл Гардисламова, язмышым бүләге. Эльза Исламова, синсез яшәргә. Илүсә Хушина, дөнья сыры.
Алина Кәримова, көтмәсин. Илнар Миранов, мин Казанга кайтам. Алсу Фәйзулина, мин яшим сәхнәдә. Эльмира Калимулина, Ак фәрештә. Артур Исламов, Моң авазы. Эльза Исламова һәм Артур Исламов, Казан. Менә ул безнең җиңүчеләребез. Алкышлый тагын бер кат көчле алкышлар белән. Бик зур рәхмәт. Бәя биргән хөкемдарларга, көч биргән тамашачыга, рух истәгән илһам ага роялена, командаларга, оештыручыларга бик зур рәхмәт. Шуның белән сайлап алу туры тәмам дип игълан итәм. Финал концертында очрашканчыга кадәр сау булыгыз. Татар-информ. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.